Туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннарга тапшыру. Шушы планнарны тормышка ашыру, төрле кызыклы проектларга ярдәм итү өчен грантлар системасы эшли. Алар ярдәмендә иң кыю идеяләр һәм теләкләр чынга ашырыла. Чираттагы грантлар республикабызның мәктәп һәм балалар бакчаларына юнәлдерелде. Тулырак Фәннур Хәсәнов һәм Таһир Хәсәнов видеоязмасында. Казан шәһәре авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында мәгариф өлкәсендә актив рәвештә федераль һәм республика программалары эшләп килә. Үткән 2021 ел Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды һәм шушы грантларны отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Шул уңайдан Татарстан телерадиокомпаниясының иҗат төркеме әлеге районнарның җиңүче мәктәпләре һәм балалар бакчаларында булып аралашып кайтты. Казан шәһәр авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында милли мәгарифне үстерүгә, туган телләрне өйрәнүгә, аны өйрәтүдә максатчан рәвештә күләмле эш алып барыла. Чынлап та 2 районда безнең бүгенге көндә туган телдә белем һәм тәрбия бирә торган 20 балалар бакчасы һәм 12 гомуми белем бирү учреждениесе эшләп килә. Һәм шунысында әйтеп үтәргә кирәк, әлеге уку йортларында һәрберсендә дә туган телне өйрәнү өчен, милли мәдәниятебезне, тарихыбызны өйрәнү өчен барлык шартлар да тудырылган. Димәк, укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез, җитәкчеләребез канатланып, шатланып, куанып эшлиләр, хезмәт итәләр. Инде шушы эш дәверендә Республикабыз хөкүмәтенең, мәгариф идарәсенең, Татарстан Республикасы мәгариф министрлыгының ярдәмен, хуплавын күрү алар өчен тагын да зур ярдәм. Авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында татар телендә белем һәм тәрбия бирүче 12 мәктәп, 230 татар классы тупланган, 20 балалар бакчасы эшләп килә. Милли тәрбия, туган телгә мәхәббәт бишектән башлана ди халык. Шуңа да балалар бакчаларында 2 телне дә яхшы белгән балалар тәрбияләнергә тиеш. Безнең 348 балалар бакчасы авиатөзелеш районында урнашкан. Безнең 2 бинабыз бар. Берсе иске бина, инде 50 яшьлеге безне тутырабыз, ә берсе яп-яңа бина. 216 елда ачылган. Бу грант тоту безгә материаль яктан бик зур ярдәм булды. Балалар өчен без Идел буе халыкларның милли костюмларын тиктереп алдык. Балалар өчен татар телендә өстәл уеннары булдырдык. Төрле бәйрәмнәр өчен, шаралар өчен баннерлар, стендлар алдык. Яңа информацион коммуникатив заманда яшибез. Шуңа күрә компьютерларның эшләүе бик мөһим безнең өчен. Яп-яңа моноблок булдырдык. Современный моноблок булдырдык. Хәзер тагын да күбрәк иҗат итәргә мөмкинлекләребез булды. Бүгенге көндә милли мәгарифкә республика күләмендә зур игътибар бирелә. Яшь буынга туган телне, әдәбиятны, тарихны, мәдәниятны өйрәтү әһәмиятле юнәлешләрдән санала. Туган тел укытучыларының статусын күтәрү, аларның педагогик тәҗрибәсен арттыру өчен оештырылган төрле конкурслар мөһим роль уйный. Авиатөзелеш районының 78-нче балалар бакчасы грантка ия булу нәтиҗәсендә компьютерлар, проекторлар, экранлар, төсле принтер сатып алынды. Балалар өчен милли уенчыклар, курчаклар, костюмнар, дидактик уеннар булдырылды. Мондай грантларны оештыру балалар бакчалары өчен бик мөһим һәм кирәкле дип уйлыйм. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителгәч үк, авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнары мәгариф бүлеге тарафыннан һәр ай өчен аерым тематика тәкъдим ителде һәм ел дәвамында мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында бик күп матур чаралар үткәрелде. Халыкара туган телләр көне, милли бәйрәмнәр, гореф-гадәтләр, йолалар, шигърият көне, Габдулла Тукайның туган көне, Бөек Ватан сугышы елларында халыклар бердәмлеге, рус теле көне, Пушкинның туган көне, республика көне, төрле халыкларның күренекле фән, мәдәният һәм сәнгать әһелләре белән очрашулар, этнографик музейлар, милли киемнәр, ризыклар, традициялар, халыклар бердәмлеге көне.
Әлбәттә, шушы грантны ытуыбызга без бик шатбыз. Шушы ыткан акчага күптәннән инде хыялланган Мирас FM дигән студияны булдырдык үзебезнең мәктәбебездә. Шушы студиябызның проект дип әйтәбез бит инде, максаты балаларда татар телен, татар халкының тарихын, мәдәниятын үстерүгә, шулай ук профориентация эшләрен активлаштыру, алып бару ята менә шушының эштәлегендә, проектның эштәлегендә һәм максатыбыз шушы. Шушы Мирас FM студиясында балалар безнең үзләренең төрле язучыларның шигырьләрен укый алалар, җырларын җырлый алалар. Әкиятләрне біз яздыра алабыз. Язучыларның биографиясын яздырасыбыз килә. Төрле аудиокитап, төрле аудиодиск яздырасы килә. Димәк, балалар тавышы белән яздырылган аудиокитапларны укытучылар дәресләрдә дә куллана алачаклар. Бу biz моңа бик зак итеп хыялланган идек. Хәзер инде менә шушы максатларыбызны, хыялларыбызны тормышка ашырырбыз дип уйлыйбыз менә шушы студия ярдәмендә. Аннан соң бу студияда инде күптән түгел генә 2 түгәрәк эшләп килә башлады. Берсе ул яшь оператор, икенчесе сәнгатьле укыйм, сәнгатьле укырга яратам дигән түгәрәк. Монда инде педагоглар әлбәттә сөйләм телен өстендә эшлиләр. Менә шу балалар конкурсларда сөйләргә өйрәтү өчен дә бик файдалы булып тора бу студия безнең. Алар үзләрен алдан яздырып, тыңлап, хаталар өстендә инде педагоглар белән берлектә эшләячәкләр. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.